Мусулман дөньяһы изге Корбан гаетен каршыларга әзерләнә. Был байрамда мусулман кардәшләргә нимә эшләү фарыз, нимә тыела? Ошо хакта коллегабыз йома тапшыруы авторы һәм алып баручысы Мөнирә мәсете имам хатибы Мурат Лукманов менән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле иртә. Һаумы, судьялы күрүбезгә шатбыз, якынлашып килгән изге байрам менән котлайбыз һәм тәүсиратта Гарәфә кисе һәм моның әһәмияте турында өлешәйгәл. Бұл дөресен әйткәндә, ошо байрам көндәре башланган инде, ул бөек көндәр. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Зулхиҗа айының тәүге 10 көннән дә өстен көндәр юк дип. Ошо бүген 7нче Зулхиҗа битендә һәрбер көне безнең өчен улы бер зур мөмкинчелек, бул дугалар өчен ишектәр асылган. Шундый безгә инде Аллаһтың рәхмәтләре явып торган көндәр һәм аның иң өстен көне инде ул бөек көн Гарәфә көне. Ул Гарәфә көндә бөтә дугалар кабул ителгән. Менә безнең хаҗиларыбыз әлеге вакытта хаҗда йөриләр бит инде. Шул вакытта улар Гарәфә үҙәнендә күҙ йәштәрен түгә-түгә бөтә ысын күңелдәре менән йөрәктәре тетрәнеп шундай дугала торалар. Ошо дугаларның көсө бөтә ергә тарала, бөтә безнең дөньябызга. Һәм менә ошо вакытта без дә кушылып дугалар кылабыз Гарәфә көнендә. Ул хатта һиҙелеп тора. Оның көсө менә шул дуга кылган вакытта ук безнең күҙ алдыбызда һиҙелеп тора. Ошо дугалар һич шикәт кабул ителә. Менә шул Гарәфә көне ул бөек көн һәм без ул вакытта теге байрам тибез, безнең янебез өчен байрам. Безнең мәрхүмнәребезгә лә дугалар багышлайбыз, үзебезгә лә теләктәр теләйбез. Шундай яхшылыктарыбызды арттырырга тырышкан вакыттарыбыз инде. Абда Корбан салдырырга ниятләүчеләргә ниндәй мөһим мәлләрне истә тотарга кирәк? Корбан салуды яратырга кирәк. Теге инде шайтан ул килеп безгә вәсвәс сала бит инде. Күңелдәребезгә моны әллә инде карагайлык я теге кан әллә инде куркыныч нәмәләрдә һөйләй башлай бит инде. Дөрестенә без янебезне хатып алабыз һәм бу харыктарда ул тынычлык таба. Менә ошо нәйдәргә Корбан салга килгән харыктар ысынлап торып үзләренең корбан икәннәрен беләләр. Һәм Корбан салган вакытталар тыныч булалар. Һәм карагыз тарихтан күрү буенча булай тормышта күзәтүдән дә ул шо Корбан салганды күреп шундый тәрбияләнгән бала ул киресенчә ул каты бәгырьле түгел. Ул күңеле менән дә йомшак, гадәте менән дә һәйбәт, менә шулай тормышта ла ул яхшы була. Безгә бит инде шулай әйтергә мөмкиндер. Менә ул ниндидер карагайлык, шуннан һуң кеше нитә дип шундай үлемгә яки җинаятькә бара дип киресенчә. Ниндидер уфал кинолар карапмы, башка төрле яки дөресен әйткәндә ошо диндән ситләшеп, кеше шундай җинаяттәргә һәм башка уфаллыкка бирелә. Бұл әзерләнгән вакытта иң тәүдә без беләбез инде, ошо безнең өчен байрам. Без ага хатта көс харырга тиешбез. Бу безнең матур киләсәгебезне хатып алу дип әйтәйек. Һәм аның тарихын өйрәнергә тырышсак, тагы ла яхшырак булыр. Күңелебезне бер тәрбияләргә. Ул бит инде Исмагыйль галәйһиссалам, Ибраһим галәйһиссалам вакытларына барып тоташа. Ысынлап торып был бик нигә шундый фәһемле бер тарих бит инде. Ибраһим галәйһиссаламның балаһы булмай, узак елларын 90 яшендә ул шулай дип үтенеп Аллаһтан ялварып дуга кыла шул вакытында үһүлләрен әйтә бит инде. Улым туһа, мин ул нигә багышлармын үзеңә дип. Шуннан һуң инде улы туганда, ул вакыт үткәндән улы туганда ул оныткан була, аның хәтеренә төшерелә, төшенә килә бит кат-кат. Һәм был Исмагыйльдә теге вәгъдәһен үтәп, малайын, кадерле улын шул Корбанга китергә уйлай. Шул вакытта шайтан килә бит инде, тагын вәсвәс сала, һин ни эшләйһең ди? Инде теге Аллаһты оныттырга тырыша, был теге дөнья менә әүрәтергә тырыша. Иң кадерле балаңны ничек итеп Корбанга бирә алаһың дип. Ул шайтан шулай килә, ошо Исмагыйльнең үзенә дә, һине бит атаң шундый эшкә алып килеп бара. Шуның өчен һине харап итә бит дип. Теге әсәһенә лә килә Хаҗар әсәгә, менә нишләйһең, һин әсә кеше бит дип. Шуннан һуң бөтәһеләр булар Аллаһтың әмеренә буйһынучылар булдылар. Һәм Аллаһ бер вакытта ла кешегә насарлык теләмәй. Ул һич шикәт яхшылыкка сыгара. Һәм шуны исбатлап улар инде иң тәүдә таш атып куып бирделәр. Аллаһ Таала бул нигә инде һанауга җавап итеп, шул кадәр зур бүләк бирде. Менә адәм каны түгелмәһен дине һәм харык куйды. Бул инде бер көнгә лә зыян китерү түгел. Бул харыкка ла зыян китерү түгел. Бул бөтәһенә лә тик яхшылыктар. Бирәк тә бүгенге көнебездә теге адәм каны түгелгән вакытта без бөтәбез дә йөгереп килергә тиешбез ошо эшкә. Шуның белән без теге күңелебезгә лә һәм бөтә дөньяга ла тынычлык китерәбез. Һәм ошонан алып балалар тугас Корбан салу башланган һәм ошоларның кагыйдәләрен дә әйтеп үтәйек. Малай туһа күпме, әгәр дә мөмкинлек булмаһа, аксалата күләмен кайда түләргә, нисегрәк кызларга Корбан салынам.
Был инде Курбан салуды хәзер икегә айырып күрһәтәйек. Ошо Курбан гаете көндәрендә. Был инде 3 көн өстендә салына бит инде. Иң яхшы ул Курбан гаете көнендә ул ваҗиб Курбан дип атала. Һәм ул башкалардан бөтә Курбандардан да аерыла. Башка ел әйләнәһенә салына торган Курбандар төрле нияттәр менән башкарылырга мөмкин. Шулык бала тугас кыланып, шатлык уртаклашып Курбан килтереп инде. Ул да сөннәт гамәл, ягъни Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям эшләгән эштә һәр вакыт безнең өчен хәерлек бар. Менә шул безнең халыкта артык таралып китмәгән, ләкин бик күркәм, шуңа күрә без хоплап бүген үстерәбез. Ул касан булһа нинди айда бала туһа без ир бала өчен 2 Курбан салып, кыз бала өчен 1 Курбан салып, үзебезнең рәхмәтебезне белдерәбез һәм дуалар ишектәр асылган вакытта балабызга зур теләкләр әйтәбез бит инде. Был ваҗиб Курбан, ул безнең өстебездә булган бурыс. Был кемнең малы җитә, әлеге вакытта әйтәйек, кесәһендә 30 мең акчасы бар. Шул кеше өчен ул мотлак үтәлергә тиешле булган Курбан. Икенче янда карарга кирәк, был малыбызды кәмитмәй бер вакытта. Мен үземнең мисалымда әйтә алам. Шундай һәр кешенең авыр вакытлары, һана вакытлары була бит инде. Шундай юксылык вакыты инде. Аксалай кирип булмай, дөньяга китеп булмай, тоткарлану. Шул вакытта нәмә эшләргә кирәк? Кешене эшләргә тиеш. Эскегә бирелергә тиешме? Әллә шундай паникага берилеп китергә тиешме? Менә шунда инде яхшы фикер килде. Аллаһның юлында был безнең аралашкан кешеләрбез ашыла безгә һәр вакыт йонты алып торыла бит инде. Курбан сала кирәк икән. Шул нисек булһа тырышып, урам һәпер булһа акча табайм, Курбан салайм дип, шул Курбан салгандан соң ул мохтаҗлык үтте. Шуңа күрә ул дөньялыктан караганда ул безгә зыян китермәй. Ул шатлык. Һәм тагыла өстәп шуныһын һич шуны әйтергә кирәк. Байрам дигән һүзгә мәгънәһенә игътибар итәргә кирәк. Һәм безнең күңелебез дә шатланырга тиеш. Менә бу Курбан гаете ниндер битараф кына үткәреп бергән яки менә Курбан сарга кирәк нинди мәшәкать дип кенә фаргат ул байрам итеп күрә кирәк. Менә без нидән әйтәйек, гаиләдә 4-5 кеше бит икән. Беребезнең исеменә шул Курбан салынды икән, безнең бөтәбезгә лә ул гаиләбезгә шул зур бәрәкәт, шатлык, шул бурысыбыз булды. Менә Курбан салынган малдың һөяген эткә бирергә, сүплеккә ыргытырга ярамый диләр, шул дөресме? Уның да шулай әйтелгән вакытындагы шарттарга яки нинә ошо заман вакытына карарга кирәк. Хадисләрдә дөрес аңлау һәм дөрес аңлату буенча галимнәрнең фикеренә карарга кирәк. Бу инде әйткән һүзләр бар, ул һауга халыгы дигән хәзер инде уны әйтеп бөтә ергә, бөтә нигә һөяктәр тутырга кирәк дигән һүз түгел ул. Бу иткә кемгәлер ризыклата бирү, ул тагыла өстенлек ала. Шуңа күрә без инде Курбанның итен тәләф итмәйбез. Без аларны мотлак мохтажларга, шундый якындарыбызга әйтеп матур итеп һыйлайбыз. Безнең халыкта ул канга һәңгән инде, без Курбан итенә шундый ихтирам белән карайбыз. Һөяктәрен ислап торып эткә бирергә мөмкин. Шуннан һуң һауга халыгы дигәне лә бүген актуаль түгел, чөнки без хәзер шулай дип һауга ыргыта башлак, әле кемак балыктар да яган ашап бетерергә, вис нигә әйләндерәсәк сүплеккә. Күмеп куйһак яхшы була. Эткә бирдек, шуннан һуң теләһә кайда таралып йөрмәгән, ямһыз булмаһын, безнең бит тазалык, динебезнең бит ярты тазалык. Шуңа күрә без аны кеше йөрмәгән yerə күмеп куябыз, ул адактан ергә кирәкле нидә буласак, уңдырыш китерәсе буласак. Зур рәхмәт файдалы кәңәшләрегез өчен. Сынапта етеп килгән Курбан гаете мүбәрәк булын һәм кылган дуаларыбыз, изге ниятләребез тормышка ашсын. Амин. Бу Курбан гаете турында ла, динебез турында ла тиз генә әйтеп битеп булмай. Яслапта. Шуны гына әйтәм килә. Ошо әйбергә яратып килһәк, анда ниндидер кәңәш һорарга кешеләребез бар, мәсәлләребезгә барайык, кәңәштәр һорайык һәм эшләргә тырышайык.